Зәңгәр экрандар янына бәхетле әсәй, кайнә, ягымлы өләсәй Раушания Баязит кызы Шәрипованы сакырабыз. 28 октябрь көне безнең кадерлебезгә 50 яшь тула. Әлеге мәлдә ул Соргыт калаһында эшләп йөри. Тормыш иптәше Сәгыйд Абдулхак улы менән гөрләтеп дөнья көтәләр. Һөекле әсәебез, дөньялагы барлык яхшылыктарда йыйганың, улы йөрәкле, сабыр холыклы, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә рәхмәтлебез. Шатлык көйнестәргә куанып, киләсәктә безгә терәк кәңәшче булып, һаулык, сәламәтлектә яшәүеңне теләйбез. Ашкынып та, һагынып та кайтам тагы, туган үскән йортым уяма, күңелем тулы шатлык, әле әсәкәем бар дип дөньяла. Тәдрәләрдә уттар балкып яна, әсәй сыга капка асырга, югергеләп унан табын кора, тәмле аштар бешерә ашарга. Күз нурыңды түктең безнең өчен, йөрәк елың булды, гел юлдаш, шатлыгыбыз арта һиңә карап, безнең өчен бәхет һин булгас. Рәхмәт әсәй, һиңә мең рәхмәт, шат күңелдәр менән гомер ит, ергә кояш нисек кәрәк булһа, һин дә безгә шулай кәрәк бит. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Сәгыйд, кызың Илүзә, кияүең Рифат, ейәндәрең Рияз, Риналь, кода-кодагыйларың Ирек һәм Фәрдия Аралбаевтар. Якындарыгызның изге теләктәренә без дә кушылабыз. Уларның үтенечләре буенча һайланган моңлы йыр байрамыгызга нур өстәр дип ышанабыз. Синем янда булгач, шундай күңелләр рәхәт. Барысы өчен рәхмәт сиңа, мең рәхмәт. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Киткән чакта озатасың, исән сау йөрер дисең. Уемда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңайы баласың, күреп шау чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвеңне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бәрән. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы